Сәлем, қадірлі достар, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар һәм иҗат сөюче йолдызчыкларыбыз. Йолдызлык мизгелләре тапшыруы янәдән үз эшен башлый. Һәм без сезне, кадерле тамашачылар, бүгенге героебыз белән таныштырырга әзер. Сез әзер икән, алга тарихка юл тотыйк. Татарстаныбызда, кадерле дуслар, йолдызчыклар яши. Һәм йолдызчыклар саны 1 миллионнан артты. Шул миллионның бер өлеше Сәләтле Нурлат төбәгендә яши. Бүген сүзебезне без Эсперанца бию төркемендә алып барачакбыз. Дөресрәге, без бүген аның җитәкчесе Ильина Ольга Александровна белән элемтәгә керешәкбез. Әйдәгез, дуслар, хәзер бергәләп без аңа шалтыратыйк. Ольга Александровна, исәнмесез? Хәерле көннәр. Марина, исәнмесез? Мин сезне күрергә бик шатмын һәм аралашырга мин әзер. Ольга Александровна, без дә сезнең белән аралашырга шатбыз һәм беренче сорау. Сез яшь хатын-кыз. Матур, мөлаем. Тик сез инде зур иҗат төркеме белән җитәкчелек итәсез. Сүземне шуннан башлыйм. Мин туып үскән шәһәр ул Ульяновск. Һәм үз иҗат юлымны мин 3 яшьтән әни мине талисман бию төркеменә алып килгәннән башлап җибәрдем. Беренче дәрестән үк мин биюгә, төркемгә гашыйк булып калдым һәм 15 ел дәвамында шунда шөгыльләндем. 9 класста укыган чакта миңа әни шулай диде. Үз тормышыңны бию белән бәйлисең килә икән, хореография көллиятенә укырга кер һәм шул өлкәдә шөгыльләнүеңне дәвам ит. Юк икән, биюдән китәргә кирәк. Һәм алга таба кирәге чыгарлык фәннәргә игътибар күрсәтә башла. Тик ул вакытта биюдән башка миңа бер нәрсә дә ошамый иде. Шуңа күрә мин хореография көллиятенә укырга кердем. 4 ел укып, кызыл дипломга тәмамладым һәм педагог-хореограф булып эшли башладым. 2010 елда мин Татарстанга Нурлат шәһәренә күчеп килеп, мәдәният бүлегенә урнаштым. Һәм менә инде 10 ел дәвамында республикабыз, шәһәребез, районыбыз хакына хезмәт итәм. Баштарак мин күбрәк биюче булам дип хыяллана идем. Тик вакыт узу белән педагог һөнәре миңа якынрак булуын аңладым. Һәм шулай итеп, ансамбль җитәкчесенә әйләндем. Я по луженьке хожу, цвет калини, целомлю люли, люляшеньки, цвет калини, целомлю. Цвет калини, целомлю, выпучу
Нурлат төбәге байыды. Менә Эсперанца бию төркеме ничәнче елда оешты, ничек барлыкка килде, моның турында да берничә сүз әйтсәгез, без бик бәхетле булыр идек. Свой ансамбль танца Эсперанца Үземнең Эсперанца бию ансамблен мин 2011 елда оештырдым. Җитәкчем миңа җиңү көненә бию куярга кушкач. Шул көнне мин 20 кыз җыйдым һәм беренче хәтер биюемне куйдым. Танец понравился всем. Бию барсына да ошады, тамашачыларга да, җитәкчеләргә дә, һәм мин шул чакта дөрес юл белән баруымны аңладым. Төркемне киңәйтергә уйладым, сайлап алуны оештырдым һәм 50-гә якын кыз җыйдым. Шулай итеп, ел сайын кеше күбәя барды һәм бүгенге көндә бездә 150-гә якын бала шөгыльләнә. 3 яшьтән алып 17 яшькә кадәр. Бездә аэробика, классика, эстрада биюләр бар. Хәзер инде минем максатым берничә хореограф алу. Алар миңа инде балалар белән шөгыльләнүдә ярдәм итәчәкләр. Чөнки минем теләгем балаларымның үсеш алуы, тәҗрибә туплаулары, техник яктан алар көчлерәк булсыннар өчен мин тырышам һәм бу һичшиксез аларны яңа җиңүләргә алып киләчәк. Һәм минемчә балаларның һәрберсе яңа педагогларга шатланырга тиеш. Эсперанца бию төркеме Испания иленең тылсымын бию аша җиткерәчәкбез ди. Карыйк әле, ничек булыр икән бу? Every planet in the system, every distant star dances still master rhythm, beating for all eternity. Oh, the rhythm is magic, feel it in your soul. Rhythm is the power of creation in every living thing. The force within, the rhythm is magic, the rhythm is scared. Steps into the mystery. Native instinct feels a living spell. She surrenders to the power. Rhythm holds the key. Spirit opens like a flower, breathing for all eternity. Oh, the rhythm is magic. Feel it in your soul. Rhythm is the power of creation in every living thing. The force within. The rhythm is magic. The rhythm is gay. La magia del ritmo siente su vibrar. Bebe su poder de sensaciones en todo lo que ves. La fuerza es la magia del ritmo, la magia del ser. El milagro de un latido más, respirando en cada palpitar. Las distancias se conectan con la exaltación. El secreto está en el ritmo. Prueba de ver su inmensidad. Oh. Ольга Александровна, сезнең төркемегезгә 10 ел тула бераздан. Әлбәттә, инде тамамлаучылар да бардыр. Сезнең юлыгыз буенча китүчеләр бармы, кызлар? Әйе, минем андай кызларым бар. Ул минем беренче чыгарылыш кызлары. Алар 2014 елда Казан дәүләт мәдәният институтына укырга керделәр, хореография бүлегенә. Хәзер алар инде тәмамлап Казанда һәм Нурлатта хореографлар булып эшлиләр. Шулай ук мин укыган Ульяновск көллиятендә тамамлаучылар бар.
Алар минем педагогларда шөгыльләнделәр. Мин аларны күзәтеп тордым. Нәрсә әзерләгәннәрен карадым. Кызларымның берсе дә мине сынатмады. Һәм тырышып укып, кызыл дипломнарга тәмамладылар һәрберсе дә. Хәзер шул кызларның берсе Казан бию ансамблендә бии һәм күп кенә сәхнәләрдә төп группасы белән чыгышлар ясый. दिन तड़ाक आजा उड़ के सराट पैरों से बीड़ी जरा खोल नगाड़ संग ढोल बाजे धाय धाय धम धम धाय नगाड़ संग ढोल बाजे धाय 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 धम धाय दिन तड़ाक आजा उड़ के सराट पैरों से बीड़ी जरा खोल नगाड़ संग ढोल बाजे धाय धाय धम धम धाय नगाड़ संग ढोल बाजे धाय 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 धम धाय रे खट खट हाँ खट खट बाज 10 तक वो न अब तक आया रे तब से हाँ देखी राही के अब तू खोल बाहें आजा घुमड़ घूमे रे मचले रे मोरा मन पैरों से बीड़ी जरा खोल नगाड़ संग ढोल बाजे धाय धाय धम धम धाय नगाड़ संग ढोल बाजे धाय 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 धम धाय नगाड़ संग ढोल बाजे धाय धाय धम धम धाय नगाड़ संग ढोल बाजे धाय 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 धम धाय Шуннан да горурланырлык укучылар тәрбияләп үстердегез. Ә менә инде йолдызлык турында сөйләшкәндә, йолдызлык белән беренче очрашуыгыз кайчан булды сезнең? Первое наше выступление на созвездии. Йолдызлыкта беренче чыгышыбыз ул 2012 елда иде. Ул Чистай Заналь этабында булды. Минем өчен бу яңалык. Чөнки мин күптән түгел генә Ульяновсктан килдем. Бу нинди фестиваль икәнен, ничек үткәнен мин белмидем. Минем ансамблем әле бик яшь иде һәм сәхнәдә профессиональ яктан бик нык биючеләрне күргәч, мәсәлән, ритмы детства бию төркемен, югалып калдым. Мин балаларның техник яктан әзерлекләренә сокланып карап тордым. Һәм минем биюләрнең һич конкурска туры килмәгәнен аңладым. Тик артка юл юк иде, чыгыш ясарга барыбер туры килде һәм шул вакытта, шул елда без беренче тапкыр махсус призга лаек булдык. Дебют һәм иҗади эзләү өчен иде ул приз һәм шул минем өчен этәргеч булды. Минем бу фестивальдә катнашасым килә. Минем югары үрләр яулыйсым килә. Минем дә балаларым Казанга үтергә тиешләр дигән уйлар барлыкка килде. Һәм мин эшкә керештем. Репертуар өстендә эшләдем, балалар белән техник яктан йолдызлыкта куелган дәрәҗәгә җитү өчен күп көч куярга тырыштым. Туган җир, газиз җирем минем, мул кырларым, урманнарым, чишмәләрем, бөтен матурлыкны күрер өчен йолдызларга кадәр очар идем, канатларым булса.
Сезгә булган сораубыз. Созвездие йолдызлык белән бәйле иң якты мизгел. Сезнең өчен ул нинди? Да, есть один. Әйе, бар. Бер истә калган мизгел. Мин аның турында елда сөйлим. Всем своим знакомым, Танышларыма да, яңа килүче балаларга да. маленьким. Бу 2018 ел иде. 2017 год. Без Казанга суперфиналга үттек. Суперфинал. 2 сайлап алу турында уздык. Һәм инде нәтиҗәләрне генә көтәсе калды. Кайда чыгыш ясаубызны, Уникстамы, пирамидадамы белергә калды. Ул елны без мизгел татар биюен башкардык. Ул Кул Шәрифне сурәтли иде. Һәм кич белән миңа шалтыратып, сез Уникста гала концертта чыгыш ясыйсыз. Мизгел биюе белән диделәр. Концерт тамамланды, икенче бүләкләү өлеше башлана. Мин кызларымның чыкканын көтәм. Һәм кинәт чыкмасларын аңлыйм. Алар юк, аларны игълан итмиләр. Мин борчыла башладым. Без репетициядә булдык. Эсперанса бүләкләнәчәк дип әйтеп куйдылар. Я не могла понять, почему нас не наградили. Тик шулай да кызларым сәхнәдә юк иде һәм минем күз яшьләре җыела башлады. Девочек моих не Без урын яуламадык дигән уйлар барлыкка килә башлады. Кәйфләрем төште. Ну, ничего вообще не Дискотека Солнце башлангач, сильно расстроилась. мин кызларымны күрдем. Алар җыла беткән иделәр, тик күзләре бәхеттән ялтырап тордылар. Счастливые. А они говорят, мы когда... Соңыннан алар миңа сөйлиләр. Без бүләкләү өлешенә төзелә башлагач, безгә Наталья Анатольевна сезне монда бүләкләмиләр. Сез пирамидада диплом алачаксыз һәм шунда тагын бер биюгезне күрсәтәчәксез диде. Да, вот для меня было настолько Һәм шул чакта волнительно. мин что я күңелем забыла, тулып җылап җибәрдем. были Әлбәттә бәхеттән.
буларак, сез ничек эшегезне төзисез? План буенча эшлисезме, яисә илһам килүен көтәсезме? Танцы я создаю. Биюләрне мин этаплар буенча төзим. Беренче этап ул идеяны уйлап чыгару. Мин аны уйлыйм. Мало кто Идея әлбәттә бүтәннәргә ошамаска тиеш, аларны берәүдә например, күрмәскә тиеш. там есть Мәсәлән, заман биюе. триколор. Анда мин Татарстан флагы төсләрендә, Я хотела показать костюмнарда чагылыш тапкан төсләрдә республикабызның создание. халкы яшәү этапларын күрсәтмәкче идем. Этап у меня Икенче этап ул музыканы сайлау. Я сначала искала Башта мин музыканы интернетта эзләдем. которая бы подошла для... Бу биюгә туры килә торган көйләрне әлбәттә. Тик шулай да Решила, мин махсус көй яздырырга булдым. и мы обратились за Һәм без Радик Салимовка мөрәҗәгать иттек. И когда вот я создаю танцы, Һәм мин биюләрне тормышка ашырганда что важно не только идея белән рәттән музыканың да бик мөһим булуын аңлыйм. музыка, если музыка будет Музыка күңелгә үтеп керә икән, тәннәрне шимер-шимер китерә икән, бу уңышның яртысы. 50% выигрыш, номер будет выигрышный. Если костюмы будут Костюмнар биюгә туры килсәләр, бу смогут раскрыть танец, то уже 70%. И уже һәм 100% 100% ул әлбәттә идеяны ачыклый алу идея будет һәм һәрбер кешегә понятна. аңлаешлы булу. Ольга Александровна, ярты сәгать вакытның үткәнен сизми дә калдык. Тапшыруыбыз ахырына якынлаша һәм инде гадәттәгечә теләк. Тамашачыларга, җитәкчеләргә, йолдызлыкка теләк юлавыгыз сырала.
Я хочу пожелать созвездию Мин процветания, йылдызлыкның чтобы чәчәге тугын они телим. знали Аның не турында только Россиядә гына түгел, бөтен дөньяда белсеннәр. Бу уникаль фестиваль, уникаль конкурс. Монда искиткеч жюри, искиткеч педагоглар, балалар, йылдызчыклар ул иң бәхетле балалар. Бу фестивальдә тәҗрибә туплаучы педагоглар да шулай ук бик бәхетле. Мәсәлән, мин, шәхсән мин, бу фестивальгә ул мине икенче яктан ачканы өчен рәхмәтле. 8 ел элек куйган биюләрне хәзерләре белән чагыштырганда, мин созвездие йылдызлык мине үстерде дип әйтә алам. Һәм шуның өчен мин жюри әгъзаларына рәхмәтле. Мине ырышканнарына, мине мактаганнарына, нәрсә ничек эшләргә киңәш биргәннәренә. Әйтәсем килә, һәр чак мин барысын да тыңлыйм. Анализ ясыйм һәм барысын да яңа биюләрдә чагылдырырга телим. Һәм соңгы 5 елда без призлы урыннар гына алабыз. Мин бик рәхмәтле, йылдызлыкка рәхмәтле. Төркемем белән йылдызлыкның бер өлеше булуымна мин бик шат. Һәм һәрбер төркемнең, педагогның бу фестивальнең бер өлеше булуын мин чын күңелдән телим. Теләкләрегез өчен бик зур рәхмәт, Ольга Александровна. Тапшыруыбызны йомгаклыйбыз, сезнең белән саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт сиңа, Марина. Уңышлар һәм пока-пока. Аллага шөкер, дуслар. Илһамлану өчен Татарстанда табигать бар. Ә шөгыльләнү өчен барлык мөмкинлекләр дә каралган. Шуңа күрә вакытны бушка уздырмагыз. Шөгыльләнегез, илһамланыгыз һәм Созвездие йылдызлык фестивалендә катнашып, йылдызчыкларга әверелегез. Исән-имин булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.